Төркия башкаласы Анкарада 13 сагат. Исәнмесез мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 14 апреле сейшәмбе сез турыдан-туры эфирда Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 кГц ешлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А яршиннәре белән 3w.trdinla.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Динле тыңлык кушымтасыннан Вот Эст радио каналыннан тапшырыла. Бүгенге чыгарылышта соңгы хәбәрләрдән соң Татарстан хәбәрләре программасы белән Төрки дөньяның мәдәни мирасы язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Пакистан башкаласы Исламабадта узган сөйләшүләрдә АКШ Иранның уран байытуны 20 елга туктатуын таләп иткән. New York Times газетында чыккан хәбәргә караганда, Иранның 2 югары дәрәҗәле вәкиле һәм бер АКШ рәсмие Тәһранның дүшәмбе көнне җибәрелгән рәсми җавабында күпкә кыскарак 5 елдан да артык булмаган тәнәфес тәкъдим ителүе турында белдергән. АКШ рәсми вәкиле илбашы Дональд Трампның бу тәкъдимне кире кагуын өстәде. Вашингтон шулай ук Тәһраннан югары дәрәҗәдә байтылган уранны үз территориясеннән чыгаруны таләп итте. Хәбәргә караганда, Иран бу таләпкә каршы торды, материалның ил эчендә калуын, ләкин корал ясауда куллану өчен яраксыз дәрәҗәгә кадәр киметелүен яклады. Тик АКШ рәсмиләре Иранның киләчәктә материалны яңадан байыту мөмкинлеге барлыгын уйлап борчыла. Киләсе сөйләшүләр турында фикер алышулар дәвам итә, ләкин әлегә дата килешелмәгән. Дүшәмбе көнне Fox News алып баручысы Бред Байер белән әңгәмәдә АКШ баш урынбасары J.D. Vance Исламабад сөйләшүләрендә алга китеш барлыгын, Иран рәсмиләре белән кайбер яхшы фикер алышулар булуын әйтә. Венс туп хәзер Иран мәйданында ди, ул Иранның үз позициясен үзгәртергә әзер булуын, ләкин әлегә җитәрлек адым ясамавын ассызыклый. Сөйләшүләрне яңадан башлау мөмкинлегенә килгәндә, ул бу сорауны иранлылардан сорарга кирәк диде. Ормуз бугазы турындагы сорауга җавап биреп, Венс бугазның статусы теләсә кайсы потенциал килешүнең үзәгендә урын алачагын белдерде. Иран илбашы урынбасары Мөхәммәд Риза Ариф шимбә көнне АКШ белән үткәрелгән сөйләшүләрдән соң Тәһранның Ормуз бугазыннан башлап компенсация таләбенә кадәр үз хакларын яклауда нык торачагын әйтте. Ариф Иранның дипломатик һәм милли мәйданнарда тырышлыкларын дәвам иттерү белән бергә үз хокукларын яклауда тәвәккәл булуын да сүзләренә өстәде. АКШ илбашы Дональд Трамп Иран портларына карата блокада игълан итте. Ул дүшәмбе көнне үз көченә керде. АКШ үзәк командалыгы Фарсы култыгы һәм Аман култыгындагы көймәләрне максат итеп алып, Иран портларына кергән һәм чыккан барлык диңгез судноларына каршы блокада куллана башлавын җиткерде. Центком күзәтү чараларының барлык илләрнең көймәләренә каршы риясыз кулланылачагын белдерде. Шул ук вакытта Ормуз бугазы аша Иран тышындагы портларга баручыларга тәэсир итмәячәген ассызыклады. Төркия тышкы эшләр министры Хакан Фидан дүшәмбе көнне Иранда дәвам итүче сугышны туктату тырышлыклары турында Русиядәге вазифадашы Сергей Лавров һәм Сауд Гарәбстанлы вазифадашы Файсал бин Фәрхан әл-Суд белән телефоннан сөйләште. Аерым узган фикер алышуларда АКШ һәм Иран арасында Исламабадта узган һәм килешүсез төгәлләнгән сөйләшүләр каралды. Türkiye avazı dolkunlarında соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израиль һава һөҗүмнәре Газзада кимендә 5 фәләстинленең үлеменә сәбәпче булды һәм рәсми затлар моны утны туктату килешүен бузу дип атады. 4-се Дәйр әл-Балахтагы бер мәктәп каршында, берсе исә Газза шәһәрендәге кафега ясалган һөҗүмдә һәлак булды. Һөҗүмнәр арадашлар АКШ ярдәмендә тәэмин ителгән утны туктату килешүен коткару өчен Каирадә Хамас белән очрашкан вакытта булды. Хамас коралсызлану сөйләшүләренең Израильнең утны туктату килешүен тулы рәвештә үтәүенә бәйле булуын әйтә. Шул вакытта тулы масштаблы сугышка кире кайту куркынычы арта.
Daily Telegraph basması Türkiye ilbaşı Recep Tayyip Erdoğan bilen bəyli yolgan gayberelerini üz işine algan makaleni bitirdi hem onun muharriri sitatalarının iskirgen yeki tulusınşa uydurma ikenin tonudu. Haberde Erdoğan'ın bir koşanda etmegen sözlerine toyanıp onun İsrail'ni yoğlap olu bilen yonovu dağva etilgen idi. Bu işirak Ankara'nın yakın kınşığıştağı utnu tuktatuşuru vaktında Türkiye turundağı yolgan maglumatlarının kiyirinkelikini arttırı korkunuşu barlığa getirüğü turunda iskertүү bilen birge Angliyanın iň burungu gazetlarının birsinin neşriyat standartları turunda sorawlar tudurdu. AQSh ilbaşı Donald Trump Papa Leo XIV AQSh-İsrail-İran soğuşuna bəyli tutuşu için jinayet meselesinde küçsüz hem tışkı siyaset cihetinden miskin dip atauından son köpte uzmay, köpçülük tarafından üzün Gaysa peygamber etip süretlöwü dip kabul etilgen bir yosalma akıl resimi ortaklaşkaç tanqidlewlerge duşar buldu. Trump soňrak sızıp taşlangan süretinin şınlıkta üzünün tabip etip көрsetүүn maksat etүүn hem Kızıl Haç bilen bəyli buluğunu aytdı. Bu hal yakın künçüğüştağı kiyirinkilik şurunda din, siyaset hem Trump'ның yollamaları turundağı bahaslarını kızdırdı. Türkiye'nin turizm şehri Antalya aprel ayında tağım bir tapqır global diplomatiya üzegine eyleneşek çünkü dünya liderleri, ministrlar hem yukarı derecedeki türeler halkara kalendardağı en mühim forumlarının birsine jıyla. İrtegine proyektlaw bilgisizlikini idare etü teması astında uzaşak Antalya Diplomatiya Forumu 2026 global tuturuksuzluk problemaların hal etü hem halkara diplomatiyanın kileşegin formulaştırı için liderlerini birleştire. 5. Antalya Diplomatiya Forumu 17-19 aprel günlerinde uza. 2021 yılda işli başlagandan berli forum diyalog, hizmetteşlik hem yukarı derecedeki diplomatik ilimteler için dünyadağı eydep barışı platformalarının birsine evrildi. Bu yılғы forumda 150'den artık ilden vekiller, şu isepten devlet başlıkları, ministrlar hem halkara uyuşmalarının yukarı derecedeki türeleri qatnaşacak dip kütüle. Türkiye Tışkı İşler Ministerliği şanakları boyunca forumda 20'den artık devlet başlığı, 15 vitse-prezident hem 50'den artık Tışkı İşler Ministri qatnaşığı kütüle. Forumga 460'tan artık yukarı derecedeki qatnaşucu şu isepten halkara uyuşmalardan yakınşa 75 vekil hem yakınşa 5.000 konak jıyılaşak. Bu soňky haberler idi. Türkiye dünyanın medeni mirası. Gaýbir jirler özlerin sözler bilen tögel, jil yürtgen köýler, jirde yaşırıngen isler hem wagt aşa ötüp kirgen gogullar bilen süretliler. Kişi bu jirlerini gözler bilen tögel, yürek hem jan bilen köbrek bile. Toşu dizbebizden bugünkü şarılşanda biz wagt ekrin agatırgan, hatta jille iske hikayene pışıldagan kebek tuyulgan urunga. İdil yarındağı ormanlar içinde yaşangan dünyaga Şuvaş jirine barabız. Şuvaş jirleri bugünkü Çuvaşistan Cumhuriyeti şekleri içinde Rusya Federasyasına bəyli olarak İdil yılgasının orta maydanında ornaşkan. King ormanları hem oňdyrışly üzenlikleri bilen şulgap olangan bu jirlerde yaşaýşy şuvaşlar Türki halklaryga kire hem tillerin, jirkeylerin hem gyrf-gadatlaryny saklap yaşaýyşlaryny dowam etdiren. Bu ýakdan garaganda Şuvaş tübege geografik ülkegine tügüle Türki dünýanyň iň unikal hem burungy medeni tomurlarynyň birisi yaşagan köp katlamly hätir kengligi. Bu jirlerde turmuş jir ritmine buýsuna taňyň birinçi nury bilen köterilişi keýler goý wagt bişik jiri, goý wagt mähebbet jiri, ýa-ise ötken izlerin saklagan hatire hem bu tawuşlar keýgine tügüle hallyk hätirinde teşkil ete. Şuvaş hallyk jyllary gady, lakin tiren magnally. Bu gady muzika turmuşyň her mezgilinde bar. Basularda, ýyda, toýlarda hem
мәтәм вакытларында. Бишек җырлары бар тик бауларны яклату өчен түгел, мәдәниятне җиткерүче иң көчле коралларның берсе дә ул. Һәм бу рәвешле, бу көйләр буыннан буынга тапшырылып, Чуаш халкының иң якты истәлеге булып яши бирә. Кул эшләре, аеруча агач эшкәртү, Чуаш төркиләренең мәдәни үзенчәлекләренең сизелерлек чагылышы булып тора. Йортлар архитектурасында, мегмарисында, көндәлек әйберләр ясауда һәм бизәкләрдә күренгән нәфис һөнәрчелек, эстетик аңлау һәм ышанулар дөньясы кушылган урын тудыра. Мотивлар бизәкләрне түгел, саклаучы һәм мәгънәле символларда булып тора. Моннан тыш, традицион кием, шигү һәм тукымаларда социаль үзенчәлекнең бер өлеше буларак мөһим роль уйный. Бу элементларның барысы да бергә кушылганда, Чуаш мәдәнияте үзенең үткәне белән бәйләнешләрен өзмичә, бүгенге көнгә кадәр барып җитә алган. Тамырларына бәйле һәм үзенчәлекле, оригиналь, бай мәдәни бөтенлекне күрсәтә. Чуаш төркиләренең мәдәнияте аларның табигать белән тирән һәм тигез мөнәсәбәтләре тирәсендә формалаша. Урманнар, елгалар һәм җир яшәү урыны гына түгел, хәтер һәм мәгънә дөньясыда. Шуңа күрә табигатькә хөрмәт, шомалылык һәм гармония аһәң аларның көндәлек тормышында төп урынны биләп тора. Игенчелек һәм төрлекчелек кебек традицион һөнәрләр яшәү чыганагына түгел, юллар һәм ышанулар белән үрелеп барган яшәү рәвешедә. Чуаш төркиләренең иң кызыклы гырыф-гадәтләренең берсе аларның көндәлек тормышының һәр өлкәсендә табигать белән изге бәйләнешенең чагылуы. Изге агач гырыф-гадәте аеруча игътибарга лаек. Кайбер агачлар үсемлекләр генә түгел, рухлары булган һәм саклаучы затлар дип санала. Бу агачлар янында терәкләр калдырыла, тукымалар бәйләнә һәм дугалар укыла. Агачка зыян китерү зур хөрмәтсезлек дип санала. Бу гырыф-гадәт бүгенге көнгә кадәр сакланып калган борынгы төрки ышану системасының тере эзе һәм кешелек белән табигать арасындагы рухи мөнәсәбәтләрнең көчле күрсәткече. Чуаш җирләрендәге кичне күз алдыгызга китерегез кешеләр агач йортлар арасында җыела. Халык җыры яңгырый. Яшьләр бии, өлкәннәр елмаеп утыра. Һәм шул мизгелнең иң көчле хисе бердәмлек. Бу җырлар еш кына импровизацияләнә. Шул мизгелнең хисе сүзләргә әйләнә. Һәм хәтта язып калдырылмаса да алар хәтерләрдә яши. Төрки телләр арасында үзенчәлекле структурасы, курылышы булган чуаш теле бу хисләрне иң саф рәвешендә, формасында йөртә. Шуңа күрә чуаш халык җырын аңлау өчен аны тыңлауны түгел, тою, хис итүдә кирәк. Заманнар үзгәрсә дә, Чуаш җирендә тамырлар саклана. Заманчалыкка карамастан, йортлар саклана, халык җырлары җырлана һәм мәдәниятне саклап калу өчен гырыф-гадәтләр яңартыла. Бу тырышлык үткәнне саклауны түгел, киләчәккә милли үз аңны җиткерү өчен дә юнәлтелгән. Бүген без ишеткән шушы борынгы тавышлар безгә кешеләрнең үз тамырларын исән калдырган чакта вакытны узып китүен һәм кайбер тавышларның шул тамырлардан күтәрелүен искәртә. Төрки дөньяның мәдәни мирасы. Татарстан хәбәрләре.
Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов 10 апрельдә Төркия Тышкы икътисади элемтәләр комитетының Төркия-Русия эшлекле советы рәисе Иззәт Әкмәкчебашы белән хезмәттәшлекне үстерү перспективалары турында фикер алышты. Сүз автомобиль сәнәгате, станоклар төзү һәм металл эшкәртү, авыл хуҗалыгы, җиңел сәнәгать, туризм, төзелеш һәм IT кебек юнәлешләр турында барды. Әңгәмә барышында Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткәнчә, Татарстан Төркия партнерлары белән сәүдә, икътисади һәм инвестицион хезмәттәшлекне үстерүгә зур әһәмият бирә. Татарстан белән Төркия арасында товар әйләнеше 5 миллиард АКШ долларына җитә. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов 13 апрельдә Мисырга эш визиты белән килде. Ул сәфәр кысаларында КФУның Каһирәдәге филиалында булды. Анда медицина студентлары белем ала. Рөстәм Миңнехановка уку корпусын күрсәттеләр һәм укыту системасы турында сөйләделәр. Студентларны 214 укытучы укыта. Алар арасында КФУны тәмамлаучылар да, Русияның һәм Мисырның башка әйдәп баручы югары уку йортларын тәмамлаучылар да бар. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Мисыр тышкы эшләр министры Бадыр Абдел-Ати белән дә очрашты. Татарстан үз дәрәҗәсендә Русия-Мисыр элемтәләрен үстерүгә актив рәвештә җәлеп ителгән һәм ислам дөньясы партнерлары белән хезмәттәшлекне ныгытуга зур игътибар бирә дип искәртте Миңнеханов очрашуда. Абдел-Ати билгеләп үткәнчә, Мисырның Русия һәм Татарстан белән ныклы элемтәләре бар һәм республика Миңнеханов җитәкчелегендә үсеш кичерә. Министр шулай ук Миңнехановны Казанга ислам дөньясының мәдәни башкаласы статусы бирелүе белән котлады. 15-17 апрель көннәрендә Казанда дөнья күләм туган тел җыены узачак. Чарада 800-дән артык кешенең катнашуы көтелә. Җыен Татарстан Республикасында, Русия төбәкләрендә һәм чит илләрдә татар телен саклау, өйрәнү һәм үстерү өчен шартлар тудыруга юнәлдерелгән иң зур чараларның берсе булып тора. Быелгы форумда Русияның 28 төбәгеннән һәм Татарстанның мәгариф оешмаларыннан 800-дән артык вәкил катнашачак. Алар арасында татар теле һәм әдәбияты укытучылары, мәктәп директорлары, балалар бакчалары тәрбиячеләре, мәгариф бүлекләре методистлары, дини уку йортлары мөгаллимнәре, шулай ук Каюм Насыйри үзәкләре җитәкчеләре бар. Моннан тыш Азәрбайҗан, Төркия, Кыргызстан һәм Казакъстан кебек чит илләрдән дә кунаклар көтелә. Бөтендөнья татар конгрессы карары белән 2026 ел татар дөньясында Тукай елы дип игълан ителде. Шуңа күрә җыенның программасы бөек шагыйрьнең 140 еллыгына багышланган чаралар белән тыгыз үрелгән. Бу кысада татарча диктант акциясе 24-26 апрельдә 11 тапкыр уздырылачак. 24 апрельдә диктантны Татарстанда, 25 апрельдә Русия төбәкләрендә, 26 апрельдә чит илләрдә яшәүче татарлар язачак. Шулай ук акциядә 3 көн рәттән дә катнашырга мөмкин. Яңа дулкын халыкара музыкаль конкурсы 2026 елда 2нче тапкыр Татарстан башкаласында узачак. Бу без көрәшкән зур вакыйга. Шәһәр берничә көнгә ватаныбызның музыка башкаласы булачак. Казан моңарчы күрелмәгән чараларны кабул итәргә һәм оештырырга әзер дип ассызыклады Казан мэры Илсур Метшин. Аның сүзләренчә, Казанны музыка фестивален уздыру өчен мәйданчык итеп сайлау Казанның йолдызлар туа торган урын икәнлеген тагын бер кат исбатлау мөмкинлеге ул.
Татарстан территориясында хәзерге вакытта 59229 күп балалы гаилә исәпләнә. Аларда 189244 бала тәрбияләнә. Күп балалы гаиләләрнең күпчелеге 3 балалы гаиләләргә туры килә. Аларның саны 50468. Татарстанда 6711 гаилә 4 бала тәрбияли. 1537 гаиләдә 5, 354 гаиләдә 6, 110 гаиләдә 7 бала яши. 32 гаиләдә 8 бала тәрбияләнә. Традицион гаилә кыйммәтләрен пропагандалау гаилә илкүләм проекты максатларына туры килә. Тапшыруда Татаринформ хәбәр агентлыгы язмалары кулланылды. Татарстан хәбәрләре. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырулары шушының белән ахырына якынлашты. Тапшыруларыбызны Ярчан интернет һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша тыңлыйларсыз. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц-лыгыннан Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша вот из радио каналыннан тапшырыла. Ярты сәгатьлек тапшыруларыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8нче ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының ТРТ Диннә кушымтасы аша вот Вест радио каналыннан тыңлыйларсыз. Тапшыруларыбыз турында уй-фикерләрегез һәм киңәш тәкъдимнәрегезне көтеп калабыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, безнең адрес латин хәрефләре белән ПК 33, Яңа шәһәр, Анкара, Төркия. Почта индексы 06443. Электроник почта адресыбыз tatar@trt.net.tr. Әлегә без сезнең белән саулашабыз. Эфирдә киләсе очрашуга кадәр.